Хайырлы кеш, НТР каналында яңалыклар тапшыруы, студияда Гүлия Нигматуллина, бүгінгі шығарылышның төп темалары. Жауаплы чор, Түбән Кама районы игенчеләре язгы кыр эшләренә керештеләр. Елга күлләрдә зур күләмдә балык тоту тыела. Татарстанда уылдык операциясе башланды. Шәһәрне яшелләндерү, Түбән Кама урамнарын 160 меңнән артык чәчәк бизәячәк. Татарстанның төрле шәһәр һәм районнарыннан килгән 200дән артык бала иминлек тәгәрмәче бөтен Россия бәйгесенең муниципаль этабы узды. Беренче ачышлары. Сыйланган рәсемнәре төсле принтер аша чыгартып тактага без беркеттек. Яшь тикшеренүчеләр Фәнфест фестивалендә көч сынашты. Бүген Татарстан Республикасы Дәүләт Советының мактаулы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин эш сәфәре белән Түбән Камага килде. Аның катнашында халык иҗаты йорты каршында күп милләтле Татарстан геройлары күргәзмәсе ачылды. Экспозициядә шәһәр тарихын һәм мәдәниятен чагылдырган геройлар язмышы. Моннан тыш дәрәҗәле кунак уку йортлары эшчәнлеге белән танышты һәм милли мәдәни җәмгыятьләр вәкилләре белән очрашты. Тулырак алдагы материалда. Лимаев исемендәге сквер бирдә Фәрит Мөхәммәтшин катнашында күп милләтле Татарстан геройлары күргәзмәсе ачылды. Экспозиция бөек җиңүнең 81 еллыгына багышлана. Анда Советлар Союзы геройлары, Кызыл Йылдыз һәм Кызыл Байрак орденнары кавалерлары, фотолары һәм алар турында мәгълүмат урын алган. Бөек Ватан сугышында җиңүне Советлар Союзының күп милләтле халкы яулады. Бүген дә махсус хәрби операциядә төрле милләт вәкилләре катнаша дип белдерде Дәүләт Советының мактаулы рәисе. 34-нче гимназия-интернат укучылары Фәрит Мөхәммәтшинне икмәк белән каршы алдылар. Йоласы шундый, уку йортында чуаш телен һәм традицияләрен кадерләп саклыйлар. Дәрәҗәле кунакны мәктәпнең тарихы һәм эшчәнлеге белән таныштырдылар. Биредә балалар 5 телгә өйрәнәләр. Халык иҗаты буенча түгәрәкләр дә бар. Ничек сон тормышын, ничек көн курмышын, сөйләп бирче тизеп, табаламсың ризык. Фәрит Мөхәммәтшин Александр Пушкин исемендәге 3-нче лицейда да булды. Биредә бөек язучының рухы хөкем сөрә, эчке бизәлеше милли стильдә эшләнгән, туган телләрне өйрәнүгә зур игътибар бирелә. Мин тәкъдим бөтен республикага шулай килеп Түбән Камада карасыннар, ничек иттереп менә шушындый кырлы төпле нигезендә телләр белән өйрәнеп, күп милләтле республикада Нижнекам шәһәрендә матур иттереп яшиләр. Аларга бик зур рәхмәт. Безнең республика бу мәсьәләгә игътибарын тагын да арттырыр. Татарстан Халыклар Ассамблеясы Советы рәисе милли мәдәни җәмгыятьләр вәкилләре белән дә очрашты. Милләтләре төрле булса да, алар бер гаилә булып яшиләр. Уртак өйләре Халыклар дуслыгы йорты. Бер түбә астында 16 оешма эшләп килә. Халыклар бердәмлеге елы кысаларында аларның максаты татулык традицияләрен саклау һәм ныгыту. Альбина Вәлиева, Светлана Шумкова, Максим Липин, НТР яңалыклары. Түбән Кама районы игенчеләре язгы кыр эшләренә керештеләр. Чәчүлекләр өчен 39 мең гектар җир бүлеп бирелгән. 15 мең гектар мәйданда күп еллык үләннәрне һәм көзге культураларны тукландыру һәм тырмалау. 34 мең гектарда дым каплау, шулай ук 24 мең гектарда сабан культураларын чәчү планлаштырыла. Эшләр график буенча алып барыла. Көзге культуралар 8 мең гектар мәйданны били. Районда 1200 якын гектар сугарыла торган җир бар. Алар бәрәге һәм яшелчә үстерү өчен кулланыла дип билгеләп үтте Эшлекле Дүшәмбе киңәшмәсендә Түбән Кама муниципаль районы башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Альфред Нигъмәтҗанов. Браконьерларга каршы көрәш Татарстанда уылдык операциясе бара. Шуңа бәйле рәвештә зур күләмдә балык тоту тыела. Хәвәскәрләргә ярдан бер кармак белән генә рөхсәт ителә. Чикләүләр 5 июньгә кадәр гамәлдә. Әлеге чаралар браконьерлыкның артуына бәйле рәвештә сулыкларны саклауны көчәйтүгә юнәлдерелгән.
Соңгы 3 айда инспекторлар 221 административ хукук бузуу очрагы теркәгән. 7 җинаять эше кузгатылган һәм тыелган 1500-гә якын балык тоту коралын тартып алынган. Әлеге күрсәткеч узган елның шул ук чоры белән чагыштырганда шактый күбрәк. Быел Түбән Кама урамнарына 160 меңнән артык чәчәк утыртырга планлаштыралар. Шәһәр паркларын петуния, бәрхет, циния, калла һәм гортензия бизәячәк. Барлыгы 16 төрдән артык үсемлек. Быел беренче тапкыр Тынычлык проспектында бизәячәкләр. Җиңү көненә монумент янында кызыл төстәге сальвия чәчәкләре барлыкка киләчәк. Утырту 2 этапта башкарыла: 9 майга һәм 15 июньгә кадәр. Камский Артек лагерында иминлек тәгәрмәче бөтен Россия бәйгесенең муниципаль этабы узды. Анда Татарстанның төрле шәһәр һәм районнарыннан килгән 200-дән артык бала катнашты. Алар юл хәрәкәте кагыйдәләрен белү, гадәттән тыш хәлләр вакытында зыян күрүчеләргә беренче ярдәм күрсәтү, велосипед белән идәрә күнекмәләрен күрсәттеләр. Моннан тыш мәктәпкә кадәр куркынычсыз маршрут турында да сөйләделәр. Барлык чыгышларны тәҗрибәле жюри әгъзалары бәяләде. Иң яхшылары Түбән Камадан республика күләмендә яклаячак. Безнең чыгарылышларны НТРның рәсми сайтында һәм ВКонтакте челтәрендәге Татарлайф аккаунтында карый аласыз. Шулай ук Макс Төркеменә рәхим итегез. Иске әйберләргә икенче тормыш бирүдән алып микрояшеллек үстерү серләренә һәм робототехникага кадәр. Адымнар гимназиясендә узган Фәнфест фестивалендә әнә шундый темаларга багышланган 72 проект тәкъдим ителде. Бәйге Татарстанның төрле шәһәр һәм районнарыннан 130-дан артык яшь тикшеренүчене үзенә җыйды. Алар 4 секциядә чыгыш ясадылар. Катнашучылар жюрины тагын нәрсә белән гаҗәпләндерде? Хәбәрчебез күреп кайтты. Бу базаларны өйдә, мәктәптә тәнсезләрдә, әдәби уку дәресендә кулланырга була. Толия белән Ойзиле әкияти пазлар проектын тәкъдим итәләр. Рәсемнәр җыю уены дәресләрдә куллану өчен менә дигән. Балаларда вак моториканы үстерә, иң мөһиме Тукай җатына мәхәббәт тәрбияли ди Адымнар Түбән Кама гимназиясе укучылары. Сыйланган рәсемнәрне төсле принтер аша чыгартып тактага без беркеттек. Әти без такта кисә торган станок ярдәмендә рәсемнәрне төрле кисәкләргә бүлде. Фәнфест фестивалендә 72 проект тәкъдим ителде. Алар 4 секцияга бүленде. Инженерия һәм техника, табигый фәннәр, математика һәм IT, шулай ук социаль-гуманитар дисциплиналар һәм иҗат. Бәйгенең 4 еллык тарихы бар, аның географиясы елдан-ел киңәя. Быел Татарстанның 12 шәһәр һәм районыннан 130-дан артык кеше чыгыш ясады. Булар Инженерлык республикасы проекты катнашучылары һәм Адымнарның 6 гимназиясе укучылары. Безнең бу эшләрне караучы жюри, алар безнең социаль партнерлар. Чөнки мәктәпне бетергәч, дөрес белем алып, киредән ул белемне алгач, үзенең юнәлешне 100%-ка үзгәртмичә, шул заводларга, фабрикаларга, киләчәккә барырга кирәк. Аның өчен балалар бүген күрергә тиеш. Безнең предприятиеләрдә нәрсә белән шөгыльләнәләр, ул алар өчен кызык булырга тиеш. Алар мәктәптән үзләрен әзерләргә тиеш, киләчәк һөнәргә. Барлык катнашучылар һәм җиңүчеләр Түбән Каманың алдынгы предприятиеләре, югары һәм урта һөнәри белем бирү йортларыннан дипломнар һәм бүләкләр белән билгеләнде. Альбина Вәлиева, НТР яңалыклары. Татар дөньясына, мәдәниятенә, тарихына, йолаларына багышланган рәсемнәр аның иҗатында аерым урын алып тора. Сүз Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе, Россия һәм Татарстан рәсемнәр берлеге әгъзасы Илдус Муртазин турында бара. Түбән Камалар мәртәбәле шәхеснең картиналары белән хозурланып, иҗат юлы белән таныша алдылар. Кичә Җидегән чишмә әдәби-музыкаль берләшмә кысаларында оештырыла. Чара беренче төзүчеләр елына һәм Түбән Камага шәһәр статусы бирелүгә 60 ел тулуга багышлана. Мөхтәрәм кунак Түбән Кама районы башлыгы исеменнән мактау грамотасы белән бүләкләнә.
Әгәр сезгә яңалык ошаса, яисә күрми калсагыз, безнең тапшыру кич 11-дә һәм иртәнге сәгать 6-да кабатлап күрсәтелә. Алда сезне һава торышы турында мәгълүмат көтә. Безнең белән булганыгыз өчен рәхмәт. Хәерле кичләр сезгә.